Сәлам, дуслар! Сез керпе турында ниләр беләсез? Әйе, ул урманда яши. Аркасында алма, гөмбә йөрткән кебек күз алдына килә. Ләкин чынлыкта аркасында берни йөртми. Әйдәгез бүген энәле дуслар турында сөйләшик. Керпеләр көненә 2 километр аралыкны уза. Туганда керпе балаларының энәләре булмый. Энәләр берничә сәгатьтән соң генә чыга. 2-3 елга алар энәләрен алыштыралар. Башкалары үз урынында кала. Керпене энәсез күз алдына китереп булмый. Аркагызда 5 меңләп энә йөртеп карагыз әле. Алар бик начар күрә, тавыш һәм ис ярдәмендә ориентлаша. Берни күренми бит. Әһә, нидер ишетәм. Ой, ни булды бу? Е, ярый тәҗрибәне туктатыйк. Ә хәзер керпене ашатырга кирәк. Нәрсә ашыйлар әле алар? Ә, сөт эчәләр бугай. Юк, сыер сөтен керпегә бирергә ярамый. Әйдәгез дуслашыйк. Мин Азалия. Мин сезгә хәесен кушам. Син буласың бантик, ә син галстук. Ашасагыз киләме? Хәзер мин сезгә тәмле бөҗәкләр алып киләм. Килә минем янга. Менә нинди әйбәт бөҗәк алып килдем мин сезгә. Сугышмагыз. Кил, кил монда. Әйдә, Левантик аша әле. Тәмле булсын. Фу, ничек ашыйлар алар. Дөньяда керпеләрнең 17 төре билгеле. Европада һәм бездә яши торган керпеләр кышын йоклый. Дуслар, бүгенгә шулар, яме? Киттем, дәресләр әзерләргә кирәк. Тагын сугышалар. Йомрылана. Арка. Матур. Мин монда. Монысы йомарланды.